Аузу биллахи минеш шайтанир раджим. Бисмиллахир рахманир рахим. Muhtaram Müslüman kardeşler, Allah Subhanahu ve Taala'nın selamı, rahmeti һәм бәрәкәтләре булсын һәр барчаларыбызга да. Аллаһ Тәгалә безнең гыйбадәтләребезне кабул кылып, гөнаһларыбызны кечерә күрсен. Аллаһ Тәгалә безгә тәүфыйк, хидаят, күркәм хылык бирсен, бәхет, сәгадәт, мал-мөлкәт, бәрәкәт насыйп итеп. Инде шушы Аллаһның диненә хезмәт кылып яшәргә насыйп әйләсен. Әгәр һәрбер хәмд сәнәләребез Аллаһ Subhanahu ve Taala'га ирешеп, әйткән һәрбер салават шәрифләребез Пәйгамбәребез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең рух шәрифләренә ирешергә насыйп булсын. Мөхтәрәм кардәшләр, бүген инде иншаллаһ Мәүлид ае уңаеннан шулай ук сөйләшеп китербез Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм турында. Әмма әлбәттә инде теге аның турында дип әйткән вакытта аңа мөнәсәбәт турында сөйләшеп китербез, мөхтәрәм кардәшләр, Аллаһы Тәгаләне һәм Пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлләмне ярату турында. Менә шушы Коръәндә һәм дә хадисләрдә бик күп сүз килә Пәйгамбәребез һәм Аллаһ Subhanahu ve Taala'ны ярату турында. Мөхтәрәм кардәшләр, моны инде безгә һич тә бутарга ярамый, әйтик, белү белән, ышану белән. Безгә нәкъ менә шушы ярату сүзен аңларга кирәк. Ни өчен дигәндә, мәсәлән, әйтик, без ышанабызмы мәсәлән президентка, безнең илебезнең президентына? Ышанабыз, ул бар, шулай бит. Аның бар икәнен беләбез без, шулай бит инде. Аның әйткән сүзләрен без үтибез. Кемдер әйтә, үтәмим дисә дә, үти барыбер, шулай бит. Ул чыгарган налогларны түли. Ләкин без аны яратабызмы? Вопрос да һәрбер кешенең шәхси үзе өчен, шулай бит, үзе өчен. Бу сорау дип әйтик инде. Һәрбер кешенең үзе өчен бу сорау. Монда икенче мәсьәлә, ярату, яратмау мәсьәләсе, шулай бит. Һәм үтерсең әйткәндә, әгәр син аның исенә килеп әйтсәң, президентның исен яратмыйм дисәң, ул әйтә, миңа синең яратуың кирәк тә түгел ди. Шулай бит. Миңа синең инде яратуың кирәк тә түгел ди. Мине яратучы кешеләр бар булай ди, шулай бит. Шуңа күрә борчылмагыз ди. Менә шуңа күрә дә, мөхтәрәм кардәшләр, Пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә дә кайбер мөселманнар мөнәсәбәтне шулай карыйлар. Ул бармы? Булганмы? Булган. Без аңа ышанабызмы? Ышанабыз. Әйткән сүзне үтибезме? Үтибез. Ләкин син аны яратасыңмы? Менә монысы икенче мәсьәлә. Шулай ук инде син Аллаһ Тәгаләне яратасыңмы? Аллаһ Тәгалә бар, әйе бар. Ышанам, үтим. Әмма яратасыңмы син аны? Аллаһ Тәгалә белән синең мөнәсәбәтең нинди? Ярату мөнәсәбәтеме синең? Әллә берәр нинди шулай бит бартырмы синең? Аннан файда аласың да, шулай бит инде. Кулланасың да. Шуның белән шул. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә Коръәндә бик күп урында мәсәлән әйтә, шулай дип тә, берәр яхшылык килсә сез ди, Аллаһ Тәгаләгә шөкр кыласыз ди, начарлык килсә сүгә башлыйсыз ди. Ризалык белдерә башлыйсыз ди. Менә бу инде, мөхтәрәм кардәшләр, шулай бит яратмауның бер билгесе булып тора. Чөнки яраткан кеше ул бит сәбәп белән яратмый. Яратыр өчен аңа бер нәрсәләр кирәкми. Әйтик, мәсәлән, син әлеге дә баягы бер кызга гашыйк булдың. Иң якты мисал безнең шул инде. Шулай бит, бер кызга гашыйк булдың. Кай вакытта егетләр киләләр дә, мәсәлән, әйтәләр, менә бу минем яраткан кызым ди, шулай бит инде. Син карыйсың да, аның артык бер җире юк. Башка кызлардан аның артык бер җире юк. Әмма нишләптер ул аны ярата бит, башкаларны яратмый. Ул аны ярата, башкаларны яратмый. Аны яраткачтан аның бөтен җире артык кебек күренә аңа. Бөтен җире яхшы кебек күренә. Менә бу, мөхтәрәм кардәшләр, без бер лаеклы булмаган кешене яратып, аны күтәрәбез. Аллаһ Тәгалә белән аның илчесе, алар чыннан да лаеклы яратуга. Аларның чыннан да артык җирләре бар. Алар чыннан да сиңа файда китерәләр. Алар сине яраталар. Син аларны гына яратып калмыйсың, шулай бит. Бәлки син берәр кызны яратасыңдыр, әмма аңа синнән нәрсә кирәк? iPhone кирәк. Шулай бит. Аңа iPhone кирәк, синең мәхәббәтең кирәкми аңа. Аңа кирәк лимузин, чәчәкләр Instagramга куярга. Он от меня тащится дип, шулай бит инде, менә шулай иттереп куярга. Аңа син кирәкми. Синең кебек спонсорлар дөньядыр аның бәлки. Менә шуңа күрә дә Аллаһ Тәгалә, мөхтәрәм кардәшләр, бездән бер нәрсә көтми. Аллаһ Тәгаләгә бездән бер нәрсә кирәкми. Шулай ук аның илчесенә дә безгә кирәк. Алар безгә бирүчеләр, безгә кирәк. Шуның өчен, мөхтәрәм кардәшләр, алар яратуга иң лаеклы затлар. Һәм нәкъ менә яратуга лаеклы.
ышануга гына түгел, белүгә генә түгел, буйсынуга гына түгел, нәкъ менә шушы яратуга лаеклы. Аллаһ Тәгалә Коръән-и Кәримдә әйтә: "Бисмиллаһир-рахманир-рахим, ва ма бикум мин ниъматин фа миналлаһ". Сездә булган ниғмәт бөтенесе Аллаһ Тәгаләдән ди. Аллаһ Тәгалә безгә ниғмәт бирүче. Әлеге дә баягы, мәсәлән, синең дөньяга туа балаң. Бу бала сиңа нәрсә бирде? Бер нәрсә бирмәде. Бәлки бирмәячәк тә. Шулай бит. Бәлки бирмәячәк тә ул сиңа. Әле бер көнне менә исем кушырга бардым да, баланы алып кайтканнар гына әле. Мин килдем. Алып кайтканнардан бер ярты сәгатьтер, 1 сәгать булгандыр. Мин килдем, исем куштым да балага, инде ашап эчеп утырабыз хәзер. Баланың әтисе минем янда утырды да, ашашагачтан торып китте бала янына. Мәйтәм, кая киттең? Утырма әйтәм. Монда. Нәрсәне ди? Баланы күрәсем килә ди. Мәйтәм, син аның кайсы җирен күрәсең килә соң? Син әлбәттә син алып кына кайттың. Син аны яратасыңмы? Яратам ди. Сагындыңмы? Сагындым ди. Мәйтәм, кайсы җирен? Кайсы җирен яратасың? Кайсы җирен син аның сагынасың? Ул бит сиңа әле бердә файда биргән нәрсә түгел әле ул. Әле синең киресенчә борчуларың алда гына. Шулай бит. Йокысыз төннәрең, шулай бит. Әле син мәйтәм хәзер куанып эшкә йөри башлыйсың. Рәхәтләнеп эштә кичкә кадәр эшли башлыйсың, мен әйтәм. Шушы бала туганнан соң. Шатланып, мен әйтәм, кире әле теге. Икенчесе мен әле начальникка әйтеп әле әзрәк эшлим әле, калыйм әле дип, шулай бит инде. Бушка, потому син, чөнки син компания өчен җан атасың, шулай бит. Әле бу мәйтәм бит башы гына әле. Мин инде теге аны тәнкыйтьләп әйтүем түгел, әзрәк теге фикерләтеп. Тем яратасыңмы? Яратам ди. Бу Аллаһ Тәгалә салган ярату, бу мөхтәрәм кардәшләр. Бу кешенең үзеннән килми, чөнки сәбәп юк ул баланы яратырга. Бу Аллаһ Тәгаләнең салуы. Аллаһ Тәгалә синең күңелеңә салган. Ул шулай булырга тиеш, ул тиеш түгел дип аңламагыз. Шулай булырга тиеш ул. Әмма син аны нәрсә өчен яратасың? Сәбәп юк. Яратасың сәбәпсез. Ул синең тугаштан ук күңелеңә якын булды. Кай вакытта кешеләр балаларын югалталар. Кай вакытта шулай бит. Мәсәлән, әле тумаган балаларын югалталар. Депрессиягә китәләр, кайгыралар. Син нәрсә югалттың соң? Әле бит ул тумады да, син аны күрмәдең дә, шулай бит. Нәрсәгә кайгырырга бер караганда, менә бу Аллаһ Тәгалә салган ярату. Аллаһ Тәгалә бу бала сиңа ниғмәт бирмәде. Аның барлык ниғмәте, шушы баланың, сиңа ул ярату хисен бирде. Бала ярату хисен бирде, бары шул гына. Аны да бирүче иде Аллаһ Тәгалә. Шуңа күрә дә бөтен ниғмәтегез сезнең Аллаһ Тәгаләдән ди, Аллаһ Тәгалә әйтә. Бөтен ниғмәт миннән ди. Нәрсәгез генә булса да, яратуыгыз да ди. Туганнарыгызга, якыннарыгызга булган матди ниғмәтләрегездә, акчаларыгыз, малларыгызда бөтенесе шулай бит миннән ди. Һәм иң мөһиме, иң зур ниғмәте шулай бит инде Аллаһ Тәгаләнең, ул да булса иман ниғмәте шулай ук Аллаһ Тәгаләдән. Бу синдән килгән әйбер түгел, бу шулай ук. Аллаһ Тәгалә синең күңелеңне ачкан, сайлап алып. Бу ниғмәт тә Аллаһ Тәгаләдән. Һәм бу иң зур ниғмәт Аллаһ Тәгаләнең. Менә шулай итеп Аллаһ Тәгаләне яратыр өчен һәм шөкер кылыр өчен сәбәп бар. Чөнки ул ниғмәт иясе. Ул безгә шушы ниғмәтләрне бирүче. Һәм инде Аллаһ Тәгаләне яратмаган кеше, димәк ул рәхмәтле була белми ниғмәт өчен. Шулай ук Аллаһ Тәгаләне яратмаган кеше аның шушы биргән ниғмәтләрен танымый. Ләкин мөхтәрәм кардәшләр, ниғмәтне бит аңларга кирәк. Беләсезме ничек? Ул ниғмәт ул Аллаһ Тәгалә биргән һәрбер әйбер. Яхшы әйбер генә түгел, начары да. Әйтик, мәсәлән, әлеге дә баягы син яраткан кыз, син аны ярата дисең ди, шулай бит инде. Ул сиңа яратмый ди. Бер заман син килдең дә аңа бәйләнә башладың, ул синең битеңгә китереп сукты. Шапылдатып, шулай бит. Син нишлисең, үпкәлисеңме? Син әйтәсең, ул миңа кагылды дисең. Ул миңа кагылды дисең, битеңне сыпырасың. Аның йомшак икән куллары дисең, шулай бит. Ул миңа кагылды дисең, ул бит сиңа сукты. Ул сиңа сукты. Әгәр дә сине берәр яратмаган кеше сиңа китереп сукса, син нәрсә дисең? Килеп ябышасың, шулай бит. Кагылма миңа пычрак кулларың белән дисең. Син аңа шулай дисең. Менә шуңа күрә Аллаһ Тәгалә кайчагында безнең битебезгә сукса да, ул яратып суга икән. Әзрәк безне уятып җибәрер өчен, шулай бит, тигезләп җибәрер өчен. Аннан соң бер тапкыр сугып, 2 тапкыр сыпырыр өчен. Шуңа күрә монсы да ниғмәт. Аллаһ Тәгаләне яратсаң, Аллаһ Тәгаләдән һәрбер нәрсәне кабул итәргә җиңеләя башлый. Аның биргән сынауларын да, авыруларны да, ул сукканны да,
ул сыпырганны да, бөтенесен дә безгә кабул итәргә җиңел була башлый. Менә шуңа күрә дә нигъмәт ул мөхтәрәм кардәшләр, Аллаһы Тәгаләдән бирелгән һәрбер әйбер, һәрбер нәрсә. Шуңа күрә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә дә, мин аптырыйм мөселман кешесенә ди. Әгәр дә аңа рәхәт яхшы булса, ул шөкр кыла да савап ала ди. Әгәр аңа начар булса, сабыр итә дә савап ала ди. Ахыр чиктә Аллаһы Тәгаләнең нәрсә генә сиңа эшләсә дә, ахыры савап. Ахыры аның савап. Шуңа күрә һәрбер биргәне мөхтәрәм кардәшләр безнең өчен нигъмәт булып тора. Инде мөхтәрәм кардәшләр, икенче бер аятында Аллаһ Тәгалә әйтә: Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Кул ин кунтум тухиббуналлаһа фаттабигуни юхиббкумуллаһ ва ягфир лакум зунубакум. Әгәр дә сез Аллаһы Тәгаләне яратсагыз, ди, без менә аңладык шулай бит Аллаһ Тәгаләне яратырга кирәк икәнен. Аллаһ Тәгалә әйтә, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә әйтергә куша, дөресрәге әйт, и Мөхәммәд, ди, әгәр Аллаһы Тәгаләне яратсагыз, миңа иярегез дип әйтте. Фаттабигуни. Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә иярү бу Аллаһы Тәгаләне яратуның билгесе. Һәм нишләр? Юхиббкумуллаһ. Һәм Аллаһы Тәгалә дә сезне яратыр. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә ияреп, аны яраткан сайын, аның әйткәннәрен үтәгән сайын, без Аллаһы Тәгаләне яратабыз. Һәм Аллаһы Тәгалә дә безне ярата. Без теге вагызда әйтеп киткән идек шулай бит. Аллаһы Тәгаләдән килгән аның кешесен кабул итү, бу Алланы кабул итү белән бер. Элек мәсәлән илчеләрне үтермәгәннәр. Ганцов шулай бит инде. Килгән ганцы килче шулай бит. Хәбәр белән килгән, аны үтермәгәннәр. Чөнки ул теге патшаның җибәргән кешенең кешесе, илчесе. Үтергәннәр бары тик теге иң яманнары гына дип әйтик инде. Әйтик мәсәлән Иран шахы Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең җибәргән илчеләрен үтерә. Византияның императоры үтерми, киресенчә бүләкләр биреп җибәрә әле. Шулай ук Египетка җибәрелгән илчеләр дә бүләкләр белән кайталар, үтерелмиләр. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм шул бүләкнең берсенә әйләнә. Шулай бит җибәрәләр җәрия, бүләк итеп Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә җәрия бүләк итеп җибәрәләр һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм аңа әйләнә. Менә шулай итеп мөхтәрәм кардәшләр, Аллаһы Тәгаләдән килгән кеше ул Алланы кабул иткән кебек син аны кабул итәргә тиеш. Димәк, Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләмне танып, яратып, син Аллаһы Тәгаләне таныганыңны һәм яратканыңны белдерәсең. Аны кабул иткәнеңне белдерәсең һәм Аллаһы Тәгалә сине ярата шуның өчен. Бу ди, минем кешемне яратты, димәк мин дә аны яратам ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Нәрсәдә юхиббкумуллаһ ва ягфир лакум зунубакум, һәм Аллаһы Тәгалә сезнең гөнаһларыгызны кечерәчәк. Гафу итәчәк. Менә шулай итеп мөхтәрәм кардәшләр, Аллаһы Тәгаләне күрергә теләгән кешеләр, Аллаһы Тәгаләгә ышанырга теләгән кешеләр, алар Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә мөрәҗәгать итәргә тиеш. Кемдер әйтә икән, без Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләм танымыйбыз. Безгә Аллаһ Тәгаләне генә кирәк, үзе генә дип. Димәк, алар Алланы да танымыйлар. Шуңа күрә безнең шәһадәтебез ла илаһа илляллаһ Мөхәммәд Расулуллаһ. Мөхәммәд Расулуллаһ, Мөхәммәд Аллаһ Тәгаләнең илчесе. Иң мөһиме шушы. Әгәр син аны танымадың икән, әйтмәдең икән, ла илаһа илляллаһ гына җитми. Алланы тану гына җитми, син барыбер мөселман булып саналмыйсың. Шуңа күрә дә ла илаһа илляллаһ Мөхәммәд Расулуллаһ икелештән тора һәм икесен дә син аның инде үтәргә тиешсең. Чөнки Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләмне танымыйча син Алланы таный алмыйсың. Менә бүгенге көндә бар тәңгәречеләр. Тәңгәречеләр бар татарлар арасында. Безнең элеккеге динебез ул ди, ислам диненә кадәр булган, безгә ислам дине кирәкми, ул гарәпләр дине дип, алар шушы дингә кайтырга телиләр. Гаҗәп, әмма тәңгәре турында алар нәрсә беләләр? Бер нәрсә белмиләр, чөнки аннан килгән илче юк. Алар аның турында бер нәрсә белмиләр. Тәңгәречелекнең яшәү рәвеше нинди? Законнары бармы? Юк. Нишләргә кирәк? Тәңгәре ул менә шулай күк Алласына табыну. Син ничек нишләргә тиеш син аның инде уйлап табылганы да аның югалып беткән хәзер, онытылып беткән. Алар әйтә, безнең ата-бабаларыбызның динен тотарга кирәк диләр. Ләкин шул ук ата-бабаларыбыз тәңгәречелектән баш тартып ислам динен кабул иткәннәр. Алар тәңгәречелекнең нәрсә икәнен яхшырак белгәннәр безгә караганда. Шул тәңгәречелекне тота торып, чагыштырып карап ислам дине белән, алар ислам динен кабул иткәннәр. Димәк, монда син бер ата-бабаларымны ихтирам итәм дип, икенче ата-бабаларыңны сатасың. Икенче ата-бабаларыңны ихтирам итмисең. Ул да бит синең ата-бабаң, шушы ислам динен сайлаган, шулай.
Берәү килеп әйтә, Коръәндә ди менә язылган аталарыгызның динен тотмагыз дип язылган ди. Бер мөселман кешесе әйтә инде. Әйтәм, бу беләсеңме? Бу бит сүз бара монда, әгәр синең ата-анаң кафир булса. Әгәр синең ата-анаң мөселман булса, аның динен тотмаска кирәкме? Хат точно шулай килеп чыга ди. Алар ул әйтмәкче була инде, мәсәлән, безнең ата-бабаларыбыз бит, мәсәлән, 3-сен, 7-сен үткәргәннәр, ну беләсез инде егет икәнен, шулай бит. Зирәк сәләфиләргә тартып егет. Ул әйтә, менә ата-бабаларыбыз 3-сен, 7-сен үткәргәннәр, тегеләй, болай шулай шамайлар элгәннәр. Менә ди монда Коръәндә язылган ди, ата-бабаларыгызның динен тотмагыз дип. Алар бит мөселманнар, димәк, син мөселман динен тотмаска тиешме? Бу шулай бит, алай эшләр, Коръән аятлары алай эшләми ул. Коръән аятларын аңларга кирәк. Әгәр синең атаң тәңгәрече булса, Аллаһ аңа кагыла. Бабаң тәңгәрече булса. Әмма әгәр дә ул мөселман икән, ул аңа кагылмый бу аят. Менә шуның өчен, мөхтәрәм кардәшләр, әлбәттә инде Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләмне кабул итмичә, без Аллаһ Тәгаләнең кабул итә алмас идек. Аңа ышана алмас идек. Без адашыр, саташыр идек. Үзебез генә утырып, хыялланып, без Аллаһ Тәгаләне күзаллый алмыйбыз. Шуңа күрә безгә Пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләм кирәк. Мөхтәрәм кардәшләр, икенче бер аятында Аллаһ Тәгалә әйтә, бисмиллаһир-рахманир-рахим: Я аyyuhallazina amanu man yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu. Әгәр дә ди, Аллаһ Тәгалә әйтә, иман китерүчеләр, әгәр дә сез диннән ваз кичсәгез, ислам диненнән чыксагыз ди, менә монда хәзер хәл иткеч сүзләр әйтеләчәк менә монда. Нишләп халыкларның бетүе турында менә сорау бирәләр бит, менә әйтик, халыклар бетә. Күпме халык бетте хәзер безнең җир шарында? Юкка чыктылар шулай бит. Ассимиляцияләнеп беттеләр, я булмасанда. Булай юкка чыктылар, үтерелделәр, яулап алындылар шулай бит инде. Нишләп алар юкка чыгалар? Менә монда әйтелгән сәбәбе халыкларның юкка чыгуының. Аллаһ Тәгалә әйтә, иман китерүчеләр ди. Әгәр дә сез диннән чыксагыз ди, Аллаһның диненнән чыксагыз ди, Аллаһ Тәгалә сезне башка кавым белән алыштырачак ди. Юхиббухум, алар Аллаһ Тәгалә аларны яратачак, ва юхиббунаху, һәм алар да Аллаһны яратачак ди. Димәк, халыкларның юкка чыгуының сәбәбе диннән китү. Диннән китү нәрсә белән күзәтелә? Аллаһ Тәгаләне яратудан туктый кеше. Һәм Аллаһ Тәгалә дә аларны яратмый. Диннән чыкканнан соң шулай бит. Димәк, бу килеп чыга нәрсә? Булар Аллаһны яратмый, Аллаһ Тәгалә аларны яратмый. Безнең татар халкына шушы хәл яный, мөхтәрәм кардәшләр. Менә без хәзер авыз тутырып, бөтен җирдән ул интернет тулды инде, менә тулды. Менә фәлән фәсмәтән татарларны бетерәләр, урыс фәлән тегеләй булай дип телебезне басалар анда. Мөхтәрәм кардәшләр, 450 ел буе без урыс астында яшәдек. Телебезне сакладык, динебезне сакладык. Әле алай гына түгел, 20нче гасыр башында без инде Россия белән идарә итә башлаган идек. 450 ел буе жаттык шул урыс астында, проблема булмады. Ләкин диннән чыккачтын безнең проблема башланды. Безнең проблема башланды диннән чыкканнан соң. Һәм автомат рәвештә урыс гаепле безнең телебез беткәнгә. Шулай бит, безнең анда милләтебез беткәнгә, тегесе монсы беткәнгә. Безнең мөхтәрәм кардәшләр, гаепле диннән чыгуыбыз гына бары шул. Аллаһ Тәгалә әйтә монда, әйтми бит ул. Кафирләр сезне бетерә дими. Диннән чыксагыз, без сезне башка халык белән алыштырабыз. Бетте. Сез юкка чыгачаксыз. Безнең сәбәп юкка чыгуыбыз, бетүебезнең сәбәбе ул диннән чыгу. Бетте. Менә бу сүзләрне хәзер һәрбер татар кешесенә җиткезергә кирәк, теге үзен күкрәк сугып, мин татар дип йөргән кешегә шулай бит җиткезергә кирәк. Шул вакытта безнең халкыбыз да яңадан яшәячәк. Әгәр дә шушы диндә калса, Аллаһ Тәгаләне яратса, Аллаһ Тәгаләдән ярата. Аллаһ Тәгаләне яратучыларның сыйфатлары да бар икән инде. Азиллатин галал муъминин. Мөмин мөселманнарга алар күндәм, итәгатьле һәм йомшак ди. Агиззатин галал кафирин. Кафирләр белән киресенчә алар каты ди. Хәзерге вакытта мөселманнар киресенчә. Шулай. Та мөселманнар белән хәзер мөселманнарга карата мөселманнар киресенчә каты булалар. Кафир кешесенә нәрсә ди? Дәгъват кылам, мин аңа бит может ул шушы дингә килер дип, ул аның белән киресенчә
Керісінше йымшақ шулай бит инде. Кай вакытта йымшақ булып иленеп тә куя шулай. Менә шулай мөхтәрәм кардәшләр, бу безнең Аллаһы Тәгаләне ярату һәм Аллаһ Тәгалә аның илчесен ярату безнең өчен бу яшәү мәгънәсе һәм яшәүебезнең юлы. Халык буларак та һәм кеше буларак та хәтта. Шуның өчен дә сүз бармый монда ышану турында гына. Сүз бармый монда әйтик аларны тану турында, әйткәннәрен үтәү турында. Монда сүз бара аларны ярату турында. Яраткан вакытта һәрбер әмерне дә үтәргә җиңелрәк, кабул итәргә җиңелрәк һәм яшәргә дә җиңелрәк. Мөхтәрәм кардәшләр, Аллаһ Тәгалә дә синең мәхәббәтеңә, синең яратуыңа шулай бит ярату белән җавап бирәчәк. Инде иншаллаһ рус телендә дә сөйләп китик. Аузу биллаһи минаш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Дорогие друзья, сегодня мы с вами говорим о любви к Аллаху и к Его посланнику, саллаллаху алейхи вассалям. Почему мы говорим именно в таком ключе о любви? Потому что однажды, когда я участвовал в одной передаче, там, ток-шоу своего рода, на татарском телевидении, там сидят там психологи туда-сюда и так далее, разговаривают. На чем, говорит, основывается ваша вера, меня спрашивает психолог. Но он уже, вопрос был риторический, он сам хотел ответить на него. Он хотел сказать на боязни, на страхе. Я сказал, нет, на любви. Он говорит, нет, говорит, на страхе у вас основывается ваша вера. Ну, действительно, он хочет сказать, что мы боимся Аллаха, боимся, что Он нас накажет, в ад нас отправит, да? То, что Он нас там будет наказывать. Наказание в аду очень изощренное на самом деле. Это надо же так придумать и так это описать. Это очень страшно. Вы понимаете, вот даже христиане так описывают ад, что это очень страшное место. Когда, может быть, вы видели, да, рисунок ада. Что написано на воротах ада? Ну, это по христианской версии, да? Оставь надежду всяк сюда входящий. То есть, когда ты входишь в ад, там даже нет надежды, что наказание закончится. Когда, например, тебя мучает какой-то человек, ну, допустим, жена твоя, да, допустим, у тебя есть надежда, что когда-нибудь эти мучения закончатся, да? Либо она умрет, да, когда будет спускаться со второго этажа, споткнется там случайно окошку, либо ты умрешь, да, либо ты умрешь, и твои наказания закончатся. Ну, часто так случается, когда супруги ссорятся, не любят друг друга. Когда один из них умирает, они начинают скучать по друг другу. То есть, я уж так привожу пример такой на самом деле, да, чтобы вас немножко разбудить. Вы любите такие темы, когда про женщин начинаешь разговор. На самом деле, даже если ругаешься с женой, когда нет ее, или когда, например, она уходит, все равно скучаешь. Да, все равно скучаешь по этим моментам. Бывает, то есть. Таким вот образом, когда кто-то тебя мучает, есть надежда, что это когда-нибудь прекратится. Почему вот когда людей сажают в тюрьму, им дают пожизненный срок? Они говорят, лучше бы нас убили. Почему? Потому что этот срок, он не закончится никогда. Тот человек, который сидит 25 лет, он говорит, что через 25 лет когда-нибудь это закончится. Да? Что через 25 лет когда-нибудь это закончится. Возможно, он будет уже старым, но сама по себе мысль, что это когда-нибудь закончится, его успокаивает. А тот, который сидит пожизненно, у них спрашиваешь поголовно, они говорят, лучше бы нас расстреляли, лучше бы нас убили бы. Все. Потому что нет надежды, что это когда-нибудь закончится. Поэтому, видя все это в религии, в аду, люди говорят, вы, говорят, поклоняетесь из-за страха. Вы, говорят, боитесь. Нет, это неправда. Мы любим. А где написано, что мы должны бояться Аллаха, там говорится о том, что мы должны бояться потерять любовь Аллаха. И когда мы боимся потерять любовь Аллаха или теряем любовь Аллаха, вот тогда мы пойдем в ад. Не потому, что Он нас туда отправил, а потому, что мы сами себя туда отправили. И сами себя лишили надежды.
Те, которые окажутся в аду, они будут молить Аллаха: «О Аллах, прости нас, выпусти нас». Они будут сначала молить 40 тысяч лет, потом будут молчать 40 тысяч лет, терпеть. Возможно, это там, скажут они, возможно, нам это даст какое-то там облегчение. Нет. Потом они будут молить о дожде, чтобы облегчить состояние. Аллах пошлет им облака. Из этих облаков будут падать змеи и скорпионы, которые будут их кусать. Они еще больше начнут, мучиться. Вот это все описание ада. Но Аллах Тааля говорит: вы сами попали туда. Сами себя туда отправили. Вы сами захотели туда. Я предупреждал, я говорил. Аллах Тааля говорит: я вам этого не желал. Если бы Аллах Тааля желал людям этого, Он бы сказал: пейте, гуляйте, зина делайте, ничего вам не будет. Да? А потом на том свете Аллах Тааля скажет: а я вас обманул. Я хотел, чтобы вы грех сделали. Я хотел, чтобы вы в ад попали. Он бы так сказал, правильно? Но он так не говорил. Он сказал: не делайте этого, я вас прошу. Не делайте этого, вы попросите у меня прощения. Аллах Тааля настолько милостив, открыл врата свои и сказал: если, вы попросите меня прощения, я вас прощу. Если, ваши грехи заполнят расстояние между небом и землей, и вы скажете: прости, я вас прощу, Аллах Тааля говорит. Пока ваша душа не дойдет до гортани, я вас буду прощать. Он говорит: это ли не любовь? Это любовь Аллаха Субханаху ва Тааля. Здесь ни о каком страхе речь не идет. Если сам человек отказывается от любви, тогда да. Тогда он сам себе рисует страх. Страх, что Бог страшный, если в него не верить, то ничего не будет. Поэтому атеисты, они так и говорят, что Бог очень жестокий и очень страшный. Лучше в него не верить. Он требует постоянно каких-то жертв там и так далее. В исламе Аллах Тааля никогда не просил никаких жертв. Даже если он просил, испытывал пророков, он испытывал их, смогут ли они это сделать. Они доказывали, что они могут, и на этом прекращалось испытание. Но жертв не было. Жертв не было. Мы не должны себя бить, бичевать. Мы не должны себя резать, как в некоторых сектах, например. Мы не должны приносить в жертву любимых там кого-то, Даже то отца пророка Мухаммада ﷺ должны были принести в жертву. Дедушка пророка ﷺ сказал: если у меня родится 10 детей, то одного я принесу в жертву. И когда начали гадать, выбор пал на отца пророка, саллаллаху алейхи вассалям. Он не хотел убивать своего ребенка. И тогда с помощью тех же жребиев он принес в жертву 100 верблюдов. После этого жертвы не было. Поэтому пророк ﷺ говорил: я ребенок двоих, которые предназначались в жертву. Исмаиля алейхиссалям и своего отца Абдуллы. У нас в исламе нет жертв таких. Никто у нас ничего такого не просил. Если даже есть, то это в защиту своей же религии, самого же себя и своих родных. Это не в защиту Аллаха, а в защиту твоей религии, чтобы тебе не запрещали выполнять свою религию. Только вот это и все. Аллах Тааля не говорит: меня защищайте. Нет, Аллах Тааля уже всех победил. Такого нет. Поэтому, дорогие друзья, это из-за любви. Но насколько сильна наша любовь? Как мы можем понять? Сильна ли наша любовь? Дорогие друзья, любить можно очень многие вещи, но что-то ты будешь любить больше все равно. Одинаково не бывает любовь. Если бы она была одинаковой, пророк, саллаллаху алейхи вассалям, любил бы одинаково. У него было много жен, но он говорил, что люблю я одну. Он говорил: Аиша радийаллаху ан. Люблю, говорит, я одну. И даже он не мог разделить любовь. Это любовь по отношению к мирским. Естественно, по отношению, если ко всему смотреть, то больше всего он любил, конечно же, Аллаха Субханаху ва Тааля. Поэтому Аллах Тааля нам говорит, хочет, чтобы мы себя испытали. Бисмиллахи рахмани рахим. Куль ин кана абаукум ва абнаукум ва ихванукум ва азваджукум ва аширатукум ва амвалун иқтарафтумуха ва тиджаратун тахшауна касадаха ва масакину тардаунаха ахабба илейкум мин Аллахи ва расулихи ва джихадин фи сабилихи
فَتَرَبَّصُوا حَتَّى يَأْتِيَ اللَّهُ بِأَمْرِهِ وَاللَّهُ لَا يَهْدِي الْقَوْمَ الْفَاسِقِينَ. Поняли, да? Очень красиво здесь перечисляется. Аллах Тааля говорит: если, говорит, ваши отцы, ваши дети, ваши братья, ваши жены или мужья, ваша семья или ваше имущество, которое вы набираете, или бизнес, который вы боитесь застоя в бизнесе, да? Жилище, которым вы довольны, милее вам, любимее, чем Аллах и Его посланник, и джихад на пути Аллаха, то ждите наказания от Аллаха. То ждите наказания от Аллаха, Аллах не наставляет нечестивцев. Аллах Тааля говорит, перечисляет все то, что нас окружает. Каким образом наши отцы, наши дети там и так далее могут быть нам ближе Аллаха? Это испытывается нашей религией. Например, наши отцы, родители говорят нам то, что противоречит религии. В этом случае разрешается их ослушаться. Если ты их послушал, значит они тебе милее, чем религия. То же самое и с детьми. Если ради детей ты совершаешь грех, воруешь, взятки берешь, да? Значит, они тебе милее, чем Аллах Тааля, чем его религия. Многие свой грех объясняют, что надо кормить семью. Многие свой грех объясняют таким образом. Полицейский, который берет взятки, он тебе что скажет? Мне надо детей кормить. Зарплата маленькая, он скажет. Он же не скажет, да, что мне надо купить жене Porsche Cayenne. Он так не скажет. Хотя так оно и есть. Или там он не скажет тебе, что мне надо достроить еще один этаж. Он скажет, что надо кормить детей, кормить семью. Дети-то уже сыты, уже пухнут. Те, которые воруют, они уже воруют не для кормления. Они уже воруют, чтобы они жили шикарно. Это уже все, перешло уже вот этот уровень. Поэтому, если, говорит, ты совершаешь грех ради этого, то же самое с братьями. Например, часто говорят, вот у меня есть друг, брат, да, который там, да, он не мусульманин, но он мне брат. И ты ходишь с ним, разделяешь его грех. Находишься с ним рядом, когда он грешит, например, ничего ему не говоришь. Ты дорожишь этими отношениями, значит, тебе милее твой брат, чем Аллах Тааля, получается. То же самое с женами. Когда ты делаешь грех из-за своих жен, так скажем, из-за своей семьи. Или имущество милее тебе, чем Аллах Тааля. Ты собрал имущество, садака давать боишься. Кому-то помогать боишься, потому что ты собрал это имущество. Если дашь, станет меньше. Значит, ты не любишь Аллаха и не любишь Его посланника. Значит, это тебе милее, это имущество. То же самое бизнес. Вот тут очень красиво сказано. Бизнес, застоя которого вы боитесь. Потому что страшное дело, когда бизнес стоит. Вот этот бизнес, действительно, из-за этого бизнеса люди идут на грех. Многие совершают грех. Опять-таки и обманы, и взятки там, да, и тому, и там, и так далее, и так далее, и так далее. Тем более это в нашей стране очень распространено. Туда же там же лезешь и в кредиты, тому подобные вещи. И с кем-то там уже партнерские отношения ты составляешь. А потом, когда приходишь к хазы и говоришь, что-то у меня бизнес не идет, когда начинаешь разбирать, оказывается-то причина в тебе была. То есть ты грех совершал в этом плане. Если, говорит, вот ты боишься потерять этот бизнес, так скажем, да? Есть люди, которые, переходя в ислам, боятся терять бизнес. Вот, если я совру, поправьте меня, этот источник этой истории сидит здесь. Он рассказывал, да, что пришли, говорит, в церковь, там хотели намаз почитать. Мечети не было, говорит. Хотели намаз почитать, зашли к папу, там, да, священнику. Он говорит, попросили разрешения. Он говорит, ну, здесь грязно, говорит, пойдемте в комнату. Провел их в свою комнату, в келью, дал им намазлык, показал, здесь, говорит, кибла, вот читайте здесь намаз. Мусульмане там намаз почитали, они в шоке.
Откуда у него намазлык, и откуда он знает, где кибла, еще такое понятие, да? Потом они у него спрашивают, а вы, говорит, откуда все это знаете? Я, говорит, мусульманин, намаз читаю, говорит. А что же это, говорит, крест, церковь там? Это, говорит, бизнес. Понимаете? То есть, да, он мусульманин, да, ничего, это не отнимешь, но он боится потерять свой бизнес. Отказаться от своего бизнеса. Чаще всего, то есть, когда речь идет об религии, человека держит бизнес. Он занимается, например, алкогольной продукцией. Ему говорят, прими ислам и брось все это. Ему говорят, вы что, говорит, в шоке, что ли? Миллионы, миллиарды у меня обороты. Или я на вертолете летаю. Вы что, ребята? И сейчас что, я пересяду на Renault Logan? Да? Намаз начну читать, пересяду на Renault Logan. Намаз буду читать, в мечеть ходить, да? И так далее. То есть у него сразу же такие мысли начинаются. Поэтому человек, когда уже вот так предпочитает бизнес религии, конечно же, он уже не любит Аллаха, получается. Или жилище, говорит. У людей очень комфортные жилища. Сейчас очень комфортные жилища у людей. Очень тепло там. Раньше, например, да, наши отцы и деды спали на полу. Было холодно. Да, всякое, да, называлось. Потом зимой туда заходили животные. Корова, да, там теленок, барашков маленьких, да, могли туда. Кур могли, да, завести домой. Это, естественно, шум, это, естественно, запах и все такое подобное. Печка холодная, надо топить, запах от него. В дома босиком не походишь, в валенках ходят, да? Вот такое было. Раньше дома были такие. А сейчас что? Сейчас комфорт, да? Заходишь, кресла комфортабельные, полы теплые, да, все удобно, все мягко. У каждого по 2 комнаты. Не по одной уже, по 2 комнаты в доме. Я вот ходил в маджлис вот на этой неделе, смотрю, огромный дом. Дом просто огромный. Там, не знаю, сколько квадратов, больше 200 уж точно. 3 человека. Муж, жена и сын. Я сразу подумал, человек жил в общаге. Кто строит большие дома, вот пройдитесь по Салмычам, по там, Константиновка, да, просто спросите, вот если бы так было тогда, опрос, спрашивайте, где вы жили до этого. 95% вам скажут либо общежитие, либо коммуналка. Вот они когда вышли, им захотелось очень много простора, чтобы они там бегать могли спокойно там, да. Они начинают строить, но достроить они не могут, потому что здесь амбиции, а здесь не соответствуют амбициям. Поэтому они строят их по 20, по 30 лет. Ну, умирают на этом деле, так скажем, да. И потом я спросил, а где вы жили? Мы, говорит, жили в темнушке хрущевки. То есть темнушку хрущевки переделали под комнату и там, говорит, жили. Еще хуже, чем общага. Получается, да? Там 2-3 семьи, говорит, там было вот так. Поэтому сейчас у нас дома комфортные. Альхамдулилля. И когда ты боишься потерять вот этот комфорт, вот этот дом, не ходишь в мечеть, утром на утренний намаз не можешь выйти из дома, потому что там на улице за ним теплого пола нет. Да, сразу ноги мерзнут уже. Вечером не можешь выйти из дома. Пришел там, диван сел, диван принял форму твоего тела, и все, какой там уже намаз, да? Как там ты встанешь, когда тебя все так обласкали со всех сторон? Вот поэтому Аллах Та'аля говорит, если вам это милее, чем Аллах и его посланник, тогда ждите наказания. Тогда ждите наказания от Аллаха Субханаху ва Тааля. Человек и боится умирать, потому что он не хочет все это оставлять. Он боится, потому что бизнес остается, дом этот остается, все остается. Люди живут из-за этого, понимаете? Иногда приходится решать проблемы между мужем и женой. И женщина говорит, они хотят выжать меня из дома, там туда-сюда. Я говорю, почему? Они хотят, чтобы вот этот дом достался только ему там или им там, их семье, там, матери там и так далее. Я говорю, а ты любишь мужа? Нет, я не хочу отсюда уезжать, вот этот из такого там комфортных условий, да? Он говорит, терпи тогда. Если бьет, не жалуйся. Правильно? Если домой не приходит, не жалуйся. Если гуляет, не жалуйся, раз тебе нравится вот это вот все. Чего ты тогда пришла ко мне жаловаться? Не жалуйся. Ты же выбрала. Живи. Ты же купила это все, значит, все, живи. Продала точнее. Вот и все.
Вот поэтому, дорогие друзья, люди сейчас этим живут. Для них это милее, чем Аллах Тааля, чем его посланник. И когда уже выбор предстает, они выбирают вот это мирское. Вот так мы можем, дорогие друзья, себя испытать. Если мы не прошли испытания, то Аллах сакласын, наказание Аллаха может быть недалеко. Поэтому, иншаллах, если мы любим Аллаха и его посланника, вот то все, что мы перечислили, Аллах дает нам больше. Аллах дает нам больше, и это, дорогие друзья, будет давать нам радость. Бизнес с Аллахом никогда не потерпит убыток. Вот вы думаете, что сделали какое-то один хорошее дело, и вам дается 10 савабов? Нет. 10 савабов вам дали в начале. А потом, говорит Аллах Тааля, я это увеличиваю, говорит, у себя. Вы же, говорит, мне дали это, вложили в меня, получается, это бизнес с Аллахом. Я, говорит, это увеличиваю. И когда человек приходит, он удивляется. Я сделал маленькое дело, почему такой большой саваб? Это проценты от этого саваба. Это проценты от этого саваба. Аллах у себя увеличивает. Вот это самый непрогораемый бизнес с Аллахом Субханаху ва Тааля. И то, что там нас ожидает, и семья, и дети, и имущество, и комфортные дома, они нас никогда не будут разочаровывать. Их никогда не надо чинить, никогда никому не надо угождать. Там все гораздо лучше. Поэтому любовь к Аллаху, к его посланнику оправданна даже с точки зрения материального, если мы сравниваем. А что говорить уже о духовном, об ответной любви, здесь уже и вообще говорить не стоит. وأقول قولي هذا وأستغفر الله الغفار لي ولكم ولسائر جماعة المسلمين الحاضرين أجمعين إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم وسميع الدعاء